%6 объектны Илеш районында ремонтлауга өлгәштек. Әйе, 5-нче ел рәттән урындагы инициативаларны яклау программасы ярдәмендә районда авылларның социаль тормышы уңай якка үзгәрде. 5 ел эчендә район халкының урындагы авыл хакимиятләренең ярдәмнәре, район хакимиятенең көче белән 22 авыл советында да бик күп төрле күләмле төзекләндерү эшләре башкарылды. 23 авыл клубын ремонтладык. 19 мәктәп һәм балалар бакчасында катнаштык. 22 авылда юлларны төзәтеп әйбәтләп чыктык без. Күперләр ремонтладык шушылар ичендә. 20 авылда су системасы ремонтладык. 2 авылда зиратларны полностью карап чыктык. Һәм инде 14 трактор сатып алдык. Яркәйдә инде бер паровоз сатып алдык. Кыш көне урамнарны яктырды, мотор дип тора торган консольлар алдык. Яркәй мотор булып тора. Менә бүгенге көнне светофорлар урнаштырып, эшне тәмамлап киләләр. Бер авылда пождепот төзедек, һәм бер авылда бер микрорайонда газ керткәнек шу программага ярашлы рәвештә. Агымдагы елда да программа уңышлы эшләде. Барлык авыл советы авыл биләмәсе дә актив катнашты. 8 сентябрь көнне эшләнгән эшләрне кабул итеп башланды. Иң беренче булып Кушбакты һәм Андреевка авылларында чаралар үтте. Биредә белем бирү учакларына яңа сулыш бирелде. Капиталь ремонт эшләре башкарылды. Кушбакты урта мәктәбенең беренче кат тәрәзәләре, тышкы яктан керү ишеге, бүлмәләрдәге лампочкалар алыштырылды. 3 янгынга каршы ишекләр урнаштырылды. Әлеге күләмле ремонт эшләрен сыйфатлы итеп Рәис Шәмси җитәкләгән сантехник җәмгыяте тиз арада башкарып чыккан. Биредә республика, район, авыл халкы Илдар Шәяхмәтов җитәкчелек иткән игенче крестьян фермер хуҗалыгы матди яктан ярдәм күрсәткән. Андреевка балалар бакчасы да танымаслык булып үзгәргән. Тулысы белән түбә, өлешле тәрәзәләр һәм керү ишеге алыштырылган. У нас все великолепно получилось благодаря поддержке республики и района. Хочется поблагодарить строительную компанию ООО «Строймонтаж» в качественном и добросовестном ремонте нашего здания. Также хочется сказать огромные слова благодарности, сказать спасибо нашим спонсорам, Зарипову Раису Газяновичу, директору МТС Илишевская. Он нас ежегодно поддерживает. Сайтмагруппу Ревката Рафаиловичу, Тебенькову Михаилу Анатольевичу. Чараларда район советы секретаре Игорь Никифоров, Кушбакты, Андреевка авыл советы авыл биләмәләре башлыклары, авыл халкы, иганәчелек ярдәме күрсәтүче оешма җитәкчеләре, белем бирү учаклары коллективлары, ата-аналар, балалар катнашты. Җылы теләкләр, рәхмәт сүзләре яңгырады. Инициатива төркеме әгъзалары тәбрикләнде. Ә инде рәхмәт йөзеннән яшь буын вәкилләре иң матур музыкаль чыгышларын бүләк итеп, чарага тагы да ям өстенә ям өстәде. Обещал ромашки росу и подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, полюбит, поцелует. Әйе, республика, район җитәкчелеге тарафыннан киләчәгебезне тәшкил иткән балаларыбыз өчен уңай шартлар тудырылуы сөенечле, шатлыклы күренеш. Чөнки бу заманда һәр бала якты, матур, иркен, заманча балалар бакчаларында, мәктәпләрдә тәрбияләнергә, укырга хокуклы. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.